Исемсез хат әсәреннән өзек. Бер атнадан минем эш комсомол комитетында яңадан кузгатылды. Бу юлысы үзем генә җавап тотам, төркемдәгеләрне гафу иттеләр. Сорауларын да көтмичә, ректорат алдындагы аклануларымны тагын сөйләп бирдем. Хәер, минем сүзнең әһәмияте юк иде инде. Комсомол секретаре Пичугинның әмере алдан ук язылып, машинкада басылып, имзасы куелган иде. За недостойное поведение исключить из комсомола. Укыган кешеләр белә булыр, комсомолдан чыгару, институттан куылу дигән сүз. Маҗара бетмәде әле. Приказ укылгач, кинәт кемдер якам белән муен арасына боз сөңгесе шудырды кебек, сискәнеп уяндым кебек. Мин бит комсомол түгел. Ничек инде? Институтка ничек кердең соң син? Комсомол булмаган килеш диләр. Рабфакта, рабфактан. Сорап тормадылар. Безнең Бурабайда мин бердәнбер билетлы кеше идем. Минем өчен генә комсомол ячейкасы оештырылмадылар. Башта оешмага барып, башка оешмага барып учетка басарга кушканнар иде. Кая инде ул? Бурабайда эшләгән килеш комсомол җыелышларына кайтып йөрү. Елның 365 көне кырда уза. Еллык отпускыны да ял итмәдем, акчалата гына ала идем. Пичугин әмерне беркетмә язып утыручы егетнең битенә бәргәндәй итте. Немедленно комсомолга алырга, аннары куып чыгарырга. Гафу итегез, комсомол яшеннән уздым бит инде мин. Шуның белән шул, утырыш тәмам.